Мостай Кәрим 1919 елда Башкортстанның Шишмә районы Келәш авылында урта хәлле крестьян гаиләсендә туган. Үз авылындагы 7 еллык мәктәпте тәмамлагач, 2 ел Өфөлә педагогия рафагында укый. 1937-1941 елларда Башкорт дәүләт педагогия институтының Тел һәм әдәбият факультетының студенты. Бөек Ватан һугышы башлану менән Мостай Кәрим гаскәри күстәр сафына алына һәм һугыш беткәнче фронтта була. Ул кыска вакытлы хәрби курсларда укыгас, элемтә бүлеге һәм артиллерия дивизионы штабы начальнигы булып хезмәт итә. 1942 елның августында каты яраланып 7 ай госпитальдә ята. Төзәлеп сыккас, ул хәрби журналист сифатында фронт газеталарында эшләй. Украинанан дошманды куып чыгару, Румынияны, Болгарияны, Венгрияны азат итү һугыштарында катнаша. Еңү көнен 1945 елның 9 майын ул Вена калаһында каршылай. Һугышта күрһәтелгән батырлыктары өчен 1 һәм 2 дәрәҗә Ватан һугышы, Кызыл йондыз ордендары һәм медальләр менән бүләкләнә. Һугыштан кайткас, Мостай Кәрим әдәби иҗат эшенә ныклап тотына, җәмгыять эшләрендә дә катнаша. Ул 1951 елдан 1962 елга тиклем Башкортстан Язучылар союзы идарәһе рәисе булып эшләнә. Халкы совет әдәбияты алдында күрһәткән хезмәткәре өчен ул Ленин ордены, 2 тапкыр хезмәт Кызыл байрак, халыклар дуслыгы, почет билдәһе ордендары белән бүләкләнде. 1963 елда уга Башкортстандың халык шагыйре дигән зур исем бирелде. Мостай Кәрим Станиславский исемендәге РСФСР дәүләт премияһы, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты. 1972 елда Мостай Кәримгә русча сыккан «Елдар эҙенән» «Годам вслед» шиғырҙар йыйынтығы өсөн СССР дәүләт премияһы бирелде. Мостай Кәрим 1935-1936 елдарда яна башлай һәм уның шиғырҙары Йәштәр газеталарында сыға башлай. 1938 елда «Отряд ҡуҙғалды» тигән тәүге шиғырҙар китабы донъяға сыға. Мостай Кәримдең Бөйөк Ватан һуғышы башланырҙан алда ғына сыҡҡан икенсе китабы «Яҙғы тауыштар» тигән шиғырҙар йыйынтығы уның исемен әҙәбиәткә ныҡлап беркетә. Уның шиғырҙары сит ил телдәренә тәржемә ителде. Шулай итеп, уның ижады бөтә ил, хатта бөтә донъя күләмендә киң таныла. Мостай Кәрим 2005 елның 21 сентябрендә безнең аралардан китеп барды. Ләкин уның ижады бөгөн дә яшәй. Мне с датой рождения повезло. Я родился не рано и не поздно. Гудит октябрь, 20 число. Березы сыплют на тропу мне звезды. И с именем не подвело оно. Мне повезло и с сущности моею. Вкусив похвал сладчайшее вино, я на ногах держался, не хмелея. Что ж, доброй ночи, прошлое, дорогам твоим поклон. За все спасибо им. Мне повезло во многом. Не знаю, повезло ли со мной другим.